Süleyman aleyhisselam. Şunday zor imtihanlar kelgan vaqtda bu Allah'ның ni'meti diye. Haza min fadli Rabbi liyabluwani. Meni imtihan etirişin. Нәрсә bu dünya ahiret karşında? Bagaj. Bagaj нәрсә demek? Bir sumkayımı. Anda нәрсә бар? Әзрәк кенә әйберләр бар, чүпрәкләр бар. Анда йорт бармы? Юк. Анда алтыннар бармы? Юк. Күз алдына китерегез. Бүтүнебез миллионер мынамында. Бүтүн кеше. Шахсын миллионер, син миллионер, син миллионер. Бүтүн кеше миллионер. Dünya шулай булса иде. Үткән атнада без сезнең белән бәла казалар турында сөйләшкәнек. Бәла казалар, төрле бәла казалар. Хәтта пәйгамбәрләрнең башларына шундай бәла казалар киләләр, хәтта шушы пәйгамбәрләр әйтә башлыйлар. Кашан инде Аллаһның ярдәме килер дип. Җомгадан соң шушы вагаздан соң бер кардәшебез миңа сорау бирә. Хәзрәт, син үзебезгә бәла каза чакырмыйсыңмы соң? Шушы вагазлар белән, ягъни шушы бәла казалар турында сөйләшеп, бәла каза килмәсме аннан соң? Минем әйтәсе киләдер, җәмәгать, сезгә дә әйтәсем килә. Әле ул бәла казалардан тагын да авыррак имтиханнар була икән. Тагын да авыррак имтиханы җәмәгать байлык белән. Ягъни безнең муллык белән имтихан тагын да авыррак. İmtihan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytgan, men de cehennemge qaradım, cennetke qaradım, yani nasip buldu cennet cehennemni ko'rga, hem cennette ko'pchilik kishi fakirler bulur diye. Ko'pchilik kishi fakirler bulur. Ne için? Endi bir boylik bulgan vaqtda rahatlanib, sadaqalarni berib, rahatlanib Allohning rahmatiga erishirga bo'la. Lakin alay түгел. Alay түгел икән, bu байлык белән имтихан тагын да авыррак. Иншалла, бүген сезнең белән шушы байлык белән имтихан итү турында сөйләшербез. Инде беләбез, иң бай кеше бу дөньяда булган, Сулейман алейхиссалам. Аны инде христианнар, яһудилар Соломон дип әйтәләр. Шул кадәр күп байлыгы булган ки, шул кадәр зур патшалыгы булган ки, хәтта ул җиннәр белән, җилләр белән, хайваннар белән идарә итәдер. Моңа хәбәр килә, бер җирлектә кешеләр ширк кылалар, һәм аларның патшалары бик бай, һәм шушы бай патшаның, патша бикәнең, Балкисның Сулейман алейхиссалам үзенә тәхетен сорый. Үзенең янында булган хезмәткәрләрдән, җиннәрдән сорый, кем алып килә моны, һәм берсе әйтә, алып киләм, син күзләрне җимеп ачканча кадәр алып киләм ди шушы тәхетне. Һәм алып килә. Беләсез тарихны бөтенегез. Сулейман алейхиссалам нәрсә әйтә шушы вакытта? Без нәрсә әйтер идек? Без нәрсә уйлар идек бу вакытта? Кара җиннәр ничек миңа буйсыналар. Шулаймы? Сулейман алейхиссаламның шушы Намл сурасында 40-нчы аятта Аллаһ субхanahu ва тааля Сулейман алейхиссаламның сүзләрен тапшыра безгә. Хаза мин фадли Rabbi. Бу минем Раббымның фазилатларыннан, бу минем Раббымның бүләкләреннән. Лиябluwani. Мине имтихан итер өчен. Мине имтихан итер өчен. Ашкуру ам акфур. Мин шүкр итәчәкменме, яисә инкар итәчәкменме? Аллаһ Тәала шушы тәхетне монда җинне тәхетне менә алып килдертте миңа. Мине тикшерер өчен. Мин шүкр итәмме, күфрлек кыламмы? Ягъни шушы байлыкларны без әле башыбызга да килми шушындый байлыклар, әйме? Җиннәр белән идарә итү, менә шушы зур мугҗизаны күргән вакытта Сулейман алейхиссалам имтихан астында була, әйме? Имтихан астында һәм имтиханны тып әйтә, бу Аллаһ Тәала мине имтихан итә. Астазы белән ва'ламу, белегез, эй кешеләр, эй мусульманнар, эй мусульман булмаганнар, Bilgiz barızda وَعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ Sizin mallarınız, sizin bağlarınız imtihandır.
Yani sizning qo'lingizda bo'lgan boyliqlar imtihondir. Shu oyat bilan biz narsa anglaymiz? Bizning kartochkada va kishadagi oqshalar Alloh taolo narsaga berdi? Bizga komfort berir uchunmi? Bizning komfort uchunmi? Mayli sen yani oqsha ko'proq berayim hali. Tamliroq oshab yotirsan. Yaxshiroq mashinada yursan. Shuning uchunmi? Oyatdan narsa aytadi Alloh taolo sizni tekshirish uchun berildi bular butunlisi. Ham tam bir oyatda Alloh subhanahu va taolo bizga aytadi: "Vallohu fandala ba'dukum ala ba'din fir rizq." Alloh taolo sizni bir-biringiz ustunda rizq bo'yicha, ya'ni mol bo'yicha, oqsha bo'yicha kimnidir ustunroq, kimnidir ostonroq qo'ydi. Alloh taolaning taqdiri bilan bizni shulay ayirib qo'yirga. Ko'z oldingizga keltiringiz, butunimiz millioner bunamda. Butun kishi, shaxsan millioner, sen millioner, butun kishi millioner. Dunyo shulay bo'lsa edi, yo'q, Alloh taolo aytadi, biz sizni rizq bo'yicha, oqsha bo'yicha turli darajada yasadik. Bir-biringizni bilir uchun davom etadi Alloh subhanahu va taolo: "Famallazina fuddilu bi raddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum." Lakin kimlarga biz rizqni orttirib berdik, ular o'zlarining qo'l ostida bo'lgan kishilarga ani bermaylar. Bunda turli jamoat, turli tafsirlar bor shu oyatning. Biz bir tafsirini olamiz. Ya'ni har biri bizning qo'l ostida nidir kishilar bor. Xotinlarimiz, bolalarimiz, bizni ishda ishlaydigan kishilar, boshqa kimlar bizning qo'l ostida bo'lgan kishilarga ular deb bermaylar. Fahum fihi sawaun. Lekin ular bitanda bir tegiz, dey Alloh taolo. Alloh subhanahu va taolo bizning qo'limizga oqsha mol bergan vaqtda shu mol ishinde boshqalarning haqlari bor. Hech shaksiz. Biz bila turganlari zakat 2,5% fakirlarniki, bizniki tugul. Gushur hozir kuz kuni uni yeyamiz, 10% bizniki tugul. Men ana kimgadir bo'lak yetmayim, men ana haqin keri qaytaram. Aning haqin qaytaram. Meniki tugul u. Mening bolalarimni men oshatirga tiyishmin. Alloh subhanahu va taolo menga oqshalarini bera, ularning rizqlarini menga bera. Ya'ni bu mening oqsham tugul, men o'zim ishlab ana ishladim tugul. Alloh taolo mening osha shu bolalarning, sabilarning rizqlarini bera. Ham shulay halol jifitlari bizning ham boshqa. Alloh subhanahu va taolo bizning qo'limizga ularning rizqlarini beradi. Shulay bit. Kimdir bunda boy kishi bor, ishchilari bor. Alloh subhanahu va taolo 1 million berdi. Kassa tushdi 1 million. Narsa qari? Tak. Bu mening zarplatasi. Bu mening zarplatasi. Bu mening zarplatasi. Shulay bit. Butunisi meniki. Yo'q bitaymi? Kishi ona ishladi, demak Alloh taolo shu ishlagan kishining rizqin shu boy kishi osha ona berdi. Demak, narsa anglaymiz. Qo'y bir kishilar mana bermaylar. Garchi ular shu rizqda o'rtaq bo'lsalarda bermaylar. Afa bi ni'matillahi yajhadun. Ular alla Allohning ne'matlarini inkor etalarmi? Alla Allohning ne'matlarida para kelalarmi deb so'raydi Alloh subhanahu va taolo. Demak, jamoat shu oyatlardan biz narsa angladik. Alloh subhanahu va taolo boylar osha fakirlarning, miskinlarning ham boshqa turli qo'l ostida bo'lgan kishilarning rizqlarini beradi. 1. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytdi: "Eng zo'r bala, eng zo'r imtihon kimga keladi? Payg'ambarlarga. Ondan so'ng ularga ishonganlarni, Payg'ambarlarga eng zo'r imtihon beriladi." O'tgan haftada narsa aytdik? Chempion kim edi? Ayub alayhisalom. Ayub alayhisalom chempion edi, aymi? G'oilasini juvoltib, oqshalarini juvoltib, salomatliklarini juvoltib narsa aytdi? Alloh berdi, Alloh oldi. Biz qo'y bir shaqda bir kunlik oqshani juvoltib, sabrlikni yo'qotamiz shuning bilan.
Кемдер әзрәк кына ширлей башлый да сабырлыкны югалта. Аюб алейхиссалам чемпион булды. Теге якка карыйбыз, байлар арасында да иң чемпион кем булды? Сулейман алейхиссалам. Шундый зур имтиханнар килгән вакытта бу Аллаһның нигъмәте ди. Хаза мин фадли Робби лияблюани. Мине имтихан итер өчен. Мине тикшерер өчен бирде моны. Икенче төрле дә бирергә мөмкин иде. Шуның өчен Аллаһ субхана ва тааля безгә мондый мисалларны китерде. Хадис Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйткән, элекке вакытларда ди Аллаһ субхана ва тааля 3 кешене имтихан итәргә уйлаган. Беренчесе лепра дигән шир белән ширләгән. Лепра дигән шир ул бүгенге көндә инде юк. Ул кешенең тиресендә төрле әшәке әйберләр чыгып, һәм ул аның нервлар икенче төрле эшли башлый. Һәм кешеләр андый ширле кешеләрне гадәттә үзләренең шәһәрләрдән куып чыгаралар иде, куркып. Ул чыннан да йогышлы булган. Алар аны уйлыйлар иде, Аллаһның бәласе, булар бик әшәке кешеләр, булардан котылырга кирәк. Бәлким Аюб алейхиссаламның шундый шир булгандыр. Шуңа ошаган шир булырга мөмкин. Икенчесе пляж. Пляж шулай ук төрлечә булырга мөмкин. Кемдер картлык белән чәчләре кыяла, кемнеңдер шир белән кыяла. Өченчесе булды сукыр. Аллаһ субхана ва тааля шушы 3 кешене, алар факир булган хәлдә, факир мискин булган хәлдә, һәм менә шушы ширләр белән ширләгән хәлдә аларны имтихан итәргә уйлаган. Һәм булар янына фәрештә җибәрә. Фәрештә киләдә беренче шушы лепра белән ширли торган кеше янына килеп, сорый: "Син нәрсә теләр идең? Аллаһ Тәала сиңа бирсә", бу кеше әйтә: "Эх, Аллаһ Тәала мине шушы ширдән коткарса иде, минем бу шир бетсә иде", дип әйтә. Һәм фәрештә Аллаһның рәхмәте белән, кулы белән тиеп, шушы кеше үзенең ширдән котыла. Һәм фәрештә сорый: "Син нәрсә теләр идең? Нинди мал сиңа бүләк итәргә?" Һәм бу сорый дия. Һәм фәрештә моңа дия бирә, йөкле була, һәм бераздан шушы дия бәләкәй дияны табып, акырын-акырын моның зур күп иттереп дияләр барлыкка килә. Байлык килә бу кешегә. Бу пляж янына килеп сорый: "Син нәрсә теләр идең?" ди. "Мин теләр идем", ди, "Мин Аллаһ Тәала мине шушы ширдән коткарса иде, һәм кешеләр минем белән аралаша иде, кешеләр мине хөрмәт итсә иде", дип, һәм фәрештә Аллаһның рәхмәте белән, үзенең кулы белән моңа тиеп, бу кеше ширдән котылып, һәм фәрештә сорый: "Сиңа нинди малны бирим? Нинди мал сиңа биргә бүләк итәргә?" Һәм теге кеше әйтә: "Сыер булса иде миңа", дип. Һәм фәрештә моңа сыерны бирә, йөкле сыерны биреп, бераздан инде бу сыер бузау табып, акырына бу да кеше байып китә. Һәм сукыр янына килгәндә, күзе күрми торган кеше янына килгәндә, фәрештә сорый: "Нәрсә теләр идең?" "Мин теләр идем, Аллаһ миңа күзләрен яңадан бирсә иде, һәм мин кешеләрне, бу дөньяны күрсәм идем", дип әйтә. Һәм фәрештә Аллаһның рәхмәте белән, үзенең кулы белән тиеп, бу кешегә күрү сәләте кире кайтып, күрә башлый. Һәм фәрештә сорый: "Нәрсә сиңа нинди бүләк бирергә? Нинди мал бирергә?" Бу әйтә: "Миңа сарык булса яхшы булыр иде". Һәм фәрештә моңа йөкле сарыкны бирә, һәм бу бераздан тагын сарыклар күбәя, бу байып китә. Аллаһ субхана ва тааля бераздан булар байып киткәч, яңадан шул ук фәрештәне җибәрә булар янына, ләкин бу юлы җибәрә аны ширле кеше рәвешендә. Ягъни беренче лепра белән ширләгән кеше янына шулай ук үзе ук лепра белән ширләгән халәттә берәү килә һәм әйтә: "Эй фәлән", ди, "Мин менә шушындай авыр хәлдә, син миңа үзенең байлыкларыннан бер дия бирсәң инде", дип сорый. Һәм тегесе нәрсә әйтә: "Кара, минем бит инде булай да мондый расход бар, тегендәй расход бар, монда кирәк, тегендә кирәк, бирә алмыйм", ди. Бу яңадан кабатлый: "Син бит инде Аллаһ Тәала сиңа бирде моны". "Юк", ди, "Аллаһ Тәала бирмәде", ди. "Бу миңа әтиемнән, бабамнан", ди, "мирас булып калды". Һәм фәрештә инде ачуланып, инде әлбәттә ачу чыга. Үзе бит кашандыр моны белән аралашкан иде. "Әгәр дә син ялган сөйлисең", ди, "Аллаһ Тәала сине кире халәткә кайтарсын", ди. Икенчесе янына килә, шундый ук хәл була.
Яғни, теге пляж кеше янына келіп, сұрый, сен миңа ярдәм етсәң едің, мен шушындай мискин хәлдә, фақир хәлдә үзеңнең байлыкларыннан миңа ярдәм етсәң едің, тегесе әйтә, юк, бирмим, буларның бөтенесен миңа ата-бабалардан мирас булып калды, бирмим дип, моны куып җибәрә дә, һәм фәрештә моңа да шундый ук сүзләрне әйтә. Өченче кеше янына килгәндә, сукыр кеше янына килгәндә, сорый, менә мин синең шикелле шулай ук фақир хәлдә, мискин хәлдә, ширле хәлдә ярдәм итсәң идең, миңа шушы син биргән мал белән мин үземнең бара торган җиргә барып җитсәм идем дип сорый да, һәм теге фақир, элекке фақир кеше, сукыр кеше әйтә, Аллаһ субханала тәала миңа нигъмәт бирде ди. Миңа буларны барысында бүләк итте, миңа күз сәләтен бирде, булсын син ал, күпме телисең, менә моннан, бу байлыклардан күпме телисең, ал. Аллаһ Тәала миңа бүләк итте, мин дә сиңа бүләк итәм, күпме алсаң да, мин сиңа бер сүз әйтмим. Һәм фәрештә әйтә, Аллаһ Тәала синең малыңда бәрәкәт бирсен ди. Шушы мин сине сынап кына карадым, мин шушы фәрештә, һәм китәм моннан. Бүтән тарихтан нәрсә аңлыйбыз, җәмәгать? Бу тарихтан нәрсә аңлыйбыз? Беренчедән, Аллаһ субханала тәала бер кешене төрлечә сынап карарга мөмкин. Мәсәлән, арабызда кемдер хәзер акчасыз яши, 10 елдан соң миллионер булырга мөмкин. Аллаһ субханала тәала аны имтихан итер өчен моны бирергә мөмкин. Һәм киресенчә, бай булса, бу байлыктан соң Аллаһ субханала тәала фақирлык белән сынарга мөмкин. Бер. Икенче җәмәгать, карагыз, хадистән нәрсә күрәбез? Шушы бөтен нигъмәтләрне бирүче Аллаһ икәнлеген күрсәтәме? Ширдән дә кытылу, байлыкларны да Аллаһ бирә, ягъни бездә бөтен булган нигъмәтләр бөтенесе Аллаһтандыр. Берсен дә үзебез эшләмәдек. Теге ике кеше әйткән шикелле, мин моны үзем казандым, Карун кебек, әйме? Хәза утиту аля илми, миңа бу белем белән бирелде. Байып киткән вакытта, менә әгәр дә карасагыз, үзегезгә карагыз. Монда арабызда бик әз генә кеше, менә монда арабызда утыра торган кешеләр, бик әз кеше малны әтиәнебездән алдык. Бик әз кеше менә монда андыйлар булса, 1-2 кеше генә, әйме? Бөтенебез каядыр эшләп, тырышып, ниндидер сәләтләрне өйрәнеп, аннан соң акчага ирештек, шулаймы? Шушы алдан пляж белән, лепра белән ширле торган кешеләрнең сүзләре. Үзем ирештем, әйме? Аллаһ бирде. Аллаһ бирде. Яғни шушы иң зур дәрес моннан. Безнең нәрсә булса да, нинди бизнес булса да, нинди акчалар булса да, барысында Аллаһ Тәала тегеләргә сарык сыйыр белән дия биргән шикелле, безгә дә кемгәдер нидер белемнәр бирде, кемгәдер нидер бизнесны бирде, ләкин Аллаһ бирде. Тагын бер нәтиҗә, сукыр кеше нәрсә әйтте? Аллаһ бирде, шөкер итте, әйме? Вала ин шакартум, әгәр дә шөкер итсәгез, лазиданнакум, мин сезгә арттырып бирәчәкмен. Шуның өчен менә бу сукыр кешегә Аллаһ субханала тәала тагын да арттырып бирде. Һәм иң мөһим булган нәрсә, җәмәгать, булар бөтенесе имтихан астында булдылар, әйме? Байлык килгән вакытта имтихан астында булдылар. Имтиханны кем тотты? 30% кына, әйме? 60% байлар имтиханны тота алмадылар. 30% кына тота алды. 2 аят укыйбыз. Шушы аятлар белән безгә бу дөнья малларын, бу байлыкларын дөрес кулланырга дәрес булыр. Аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Аллаһу ябсуту ризқа лиман яшау ва яқдир. Аллаһ Тәала кемгә тели, шуңа ризыкны киңәйтеп җибәрә, ә кемгә тели, ризыкны кысып куя. Ва фариху бил хаятин дунья. Алар дөнья белән шатланалар. Ва мал хаятун дунья фил ахирати илля мата. Ләкин
Шушы дөнья ахирет каршында бары тик матаа гына. Матаа дигән сүз бик кызыклы җәмәгать. Ике мәгънәсе бар. Беренче мәгънә багаж. Матаа дигән сүз багаж. Нәрсә бу дөнья ахирет каршында? Багаж. Багаж нәрсә димәк? Бер сумка имы? Анда нәрсә бар? Әзрәк кенә әйберләр бар, чүпрәкләр бар. Анда йорт бармы? Юк. Анда алтыннар бармы? Юк. Анда иң кирәкле әйберләр генә имы? Кулландык та аннан соң бу багажны кайтканда кая куябыз? Иң җиракка куябыз, әйме? Бу безгә кирәк түгел. Бу дөньяда без аның белән кулланмыйбыз, әйме? Тегендә монда сәфәргә барып кайтканда кирәк, ләкин өйгә кайтканда без ул сумканы да кулланмыйбыз, аның эчендә булган әйберләрне дә, щеткаларны, ниләрне дә кулланмыйбыз. Безнең бу дөньяда мотор сөлгеләр бар, безнең бу дөньяда мотор машиналар бар һәм башка. Бер, ягъни бу дөнья бары тик багаж кына. Багаж. Ягъни вакытлыча куллана торган әйбер. Икенче мәгънә җәмәгать товар, валюта. Ягъни кыямәт көнендә килгәндә җәмәгать без шушы дөньяны бары тик акча буларак кына кулланабыз, әйме? Җәйсә безнең өстебезгә була, җәйсә без аның белән җәннәтне казанабыз. Бу дөньяда без Аллаһ Тәала биргән нигъмәтләрен дөрес иттереп, капитал буларак, дөрес акцияларга, дөрес ниләргә куеп бетердек, кулландык, инструмент алдык. Ахирәттә шуның белән җәннәт казанырга мөмкинбез. Дөрес кулланмадык, гафу ит. Бу товар бармы? Начар валюта, әйме? Бар. Яхшы валюта, бар начар валюта. Киләсең, юк, бу валюта эшләми монда. Киресенчә. Бу җәһәннәмнең валютасы. Шунда кирсәң була моның белән. Бар. Моның белән җәннәткә керәләр. Мата, ягъни товар, валюта. Беренче аят. Ягъни безнең Аллаһ Субхана ва Тәала биргән менә бүген инде күп сөйләшәбез, биргән менә бу акчаларны Аллаһ Субхана ва Тәала безгә җәннәтне казаныр өчен бирде. Икенче аят. Охшаган, стазу билlah. Вабтау фима атакаллаху ад-дарул ахира. Аллаһ Субхана ва Тәала сиңа биргән әйберләр белән ахиратны казанырга тырыш. Бу минем сүз түгел, җәмәгать. Аллаһ Субхана ва Тәала әйтә: "Эй син, Фәрид, Аллаһ Тәала сиңа биргән акча белән ахиратны казан. Шуның өчен бирелгән ди. Вала танса насибака минад дунья. Валакин унутма, шушы дөньяны да унутма шуның белән." Хаза валлаһи тауфик, альхамдулилlah бисаваб. Раббана зидна илма нафиа ва ризка тайба ва амал мутакаббал.